Хөрмәтле телевизор караучыларыбыз, җырлы бүләк тапшыруын башлап җибәрәбез. Иләбер авылында яшәүче Зарипова Дамира Данир кызына 50 яшь. Әниебезнең матур юбилей белән котлыйбыз дип язалар безгә юбилярның балалары. Әниебез мәктәпне тәмамлап, махсус белем алганнан соң күп еллар балаларга белем бирә. Соңгы елларда балалар бакчасында нәниләрне тәрбияли. Төп нигезгә килен булып килгән әниебез әбиебезне зурлап, әтиебезне хөрмәтләп гомер итә. Төп йорт булгач, анда кайтып китүчеләр күп була. Ул аларның һәммәсен ачык йөз белән каршылап, кунак итә. Без әниебезгә карап сокланабыз һәм бәхетле бул, кадерлебез дибез. Кадерле әниебез, сине чын күңелдән юбилең белән тәбрик итәбез. Озын гомер, сәламәтлек, күңел тынычлыгы, алда көннәреңнең дә гел якты һәм матур килүен телибез. Сөйкемле карашың кояшка тең, бар тормышны нурга күмәсең. Бу дөньяның барлык хикмәтләрен бар тик син генә беләсең. Тормышта гел ярдәм итеп тора зирәк киңәшләрең, җылы сүзең, иркәлисең, яратасың, юатасың, тыңлыйсың да, аңлыйсың да үзең. Сәламәтлек, озын гомер язсын, гел көләч һәм яшь бул хәзергәчә. Күңелең синең күтәренке булсын, сөйнеп һәм сөендереп мең-мең яшә. Әниебез, синең киңәш теләкләреңне тыңлап, һәр туган таңга синеп, бергә-бергә гомер итәргә язсын. Гомерең офыкларга сузылган юлдай озын, язгы таңдай якты, шишмәдәй челтерәп аксын, безнең игелекләрне күреп, изгелекләрне тоеп, муллыкта, тынычлыкта, әтиебез Зөфәр белән 28 ел янган гаилә учагын сүндермичә, пар канатларыгызны тигез кагып, яшәргә язсын сезгә, кадерлеләребез. Һәр гомернең кышы көзе була, ә синеке һаман җәй килеш. Кешелегең сине яшәтәдер шулай яшь килеш. Тулы тормыш белән яшисең син, нәтиҗәсе мәгълүм һәр кемгә. Бәхет белән саулык, сәламәтлек Ходай бирсен сиңа һәр көндә. Гомерне бит еллар билгеләми, яшәү дәрте булсын күңелдә. Сәламәтлек, бәхет, куанычлар юлдаш булсын сиңа гомергә. Кадерле әниебез, сөйкемле йөзең шатлыклардан гел балкып торсын, сәламәт, һәр вакыт хәзерге кебек ачык йөзле, киң күңелле бул. Килер көннәрдә киләчәккә өметле хыяллар белән карап, якыннарыңның күңел җылысын тоеп, әтиебез белән тигезлектә, балалар игелеге, оныклар куанышы күреп, аларның ягымлы карашларына синеп яшәргә язсын. Иң изге теләкләр белән улларың Алмаз, Зөлфәт, киленең Алисия, оныгың Илинә, бу теләкләргә әтиебез Зөфәр, әбиебез Гөлфия, кода-кодагыең һәм барлык туганнарда кушыла дип тәмамлана котлау хаты. Кабул итеп алсаң иде, изге теләк бәйләмен. Шаулый бүген гөрләп үтә, синең гомер бәйрәмең. Яшьләрне дә кызыктырып, яшисең янып көеп. Кемнәр генә әйтсен икән сине 50-дә диеп. 50 дисең, күзләр генә тимәсен. Бер дә килми әле сиңа 50 яшьне бирәсен. Күңелеңдә гомереңә бәхетең тулып торсын. Котлы булсын туган көнең, котлы булсын. 50 дисең, күзләр генә тимәсен. Бер дә килми әле сиңа 50 яшьне бирәсен. Күңелеңдә гомереңә бәхетең тулып торсын. Котлы булсын туган көнең, котлы булсын. Ни килсә дә, ни күрсәң дә, алганың юк тукталып. Синдәй кешеләр белән көчле ул безнең халык. Искитәрлек якыннарың, искитәрлек үзеңдә. Бәхетле икәннәрең шул, әллә каян күренә. 50 дисең, күзләр генә тимәсен. Бер дә килми әле сиңа 50 яшьне бирәсен. Күңелеңдә гомереңә бәхетең тулып торсын. Котлы булсын туган көнең, котлы булсын. Күзләр генә тимәсен. Бер дә килми әле сиңа
Сатыш авылында яшәүче Шаймарданова Мөслимә Сәүбән кызына 60 яшь. Әниебезне юбилей белән котлыйбыз дип башлана котлау хаты. Кадерле әниебез, яшәү шатлыгы син безнең өчен, яхшылыгың белән үрнәксин. Без һәр вакыт сиңа таянабыз, безнең өчен һәр чак кирәксин. Кояш җиргә нурын сипкән кебек, синнән әни нурлар бөркелә. Без телибез сиңа кояш гомре, кояш кебек син дә бер генә. Кадерле әниебез, сине ихлас күңелебездән юбилеең белән тәбрик итәбез. Туар таңнарың тыныч, сәламәтлегең ныклы, гомерең бәхетле, озын булсын. Алда көннәреңдә дә тынычлыкта, муллыкта, авырмыйча, кайгы-хәсрәт күрмичә, безнең игелекләрне күреп, изгелекләрне тоеп, безгә ныклы терәк, тормышыбызның яме булып, оныклар сөеп, әтиебез Рафик белән тигезлектә 30 елдан артык янган гаилә учагын сүндермичә, озак яшәүеңне телибез. Әниебез, син безнең өчен иң кадерле изге кеше. Көчле, ихтиярлы һәм кешелекле, юмарт һәм ярдәмчел, изге күңелле, мәрхәмәтлелек кебек сыйфатларың белән бик күпләргә үрнәк булып торасың. Киңәшчебез, таянычыбыз булып яшисең. Мең рәхмәт сиңа, кадерле әниебез. Ходай сиңа сәламәтлек бирсен. Син булганда өебез нур чәчә, киңәшчебез, терәгебез булып яшәләни йөзгәчә. Кешелекле бит син олы җанлы, ярдәмче син дуска, туганга. Әнидән дә газиз кеше бармы икән? Без бәхетле тик син булганда. Ак бәхетләр юлдаш булсын сиңа, көннәреңне шатлык бизәсен. Сәламәтлек сиңа ни олы бәхет, Ходай шуннан мәхрүм итмәсен. Килер елларыңны сәламәтлек, күңел тынычлыгы белән, тигезлектә, бәрәкәтле мул тормышта яшәп үткәрергә насыйп булсын. Иң изге теләкләр белән улларың Раил, Рамил, киленең Гөлшат, оныкларың Ясминә, Раяз, бу теләкләргә әтиебез Рафик, кода-кодагыең һәм барлык туганнар да кушыла.
Бүген байлар сабасында яшәүче Дмитриев Николай Ивановичка 75 яшь. Хөрмәтле Николай Иванович, сезне район авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсе исеменнән гомер бәйрәмегез, 75 яшьлек олы юбилейгыз белән чын күңелдән тәбрик итәбез. Шушы күркәм бәйрәмегез уңаеннан иң ихлас, иң изге теләкләребезне җиткерәбез. Сезгә исәнлек, саулык, гаилә бөтенлеге, үстергән балаларыгызның игелек шәфкатьләрен күреп, куанып, шатланып яшәргә язсын. Сез авылны яратуыгызны тормышыгыз, күп еллык хезмәтегез белән исбатладыгыз. Туган, үскән елларыгыз авыр сугыш елларына туры килсә дә, нык холыклы, максатчан, тырыш егет булып туган илебезгә хезмәт иттегез. Юклык, ачлык еллары булса да, урта мәктәпне уңышлы тәмамлап, Казан авыл хуҗалыгы институтына укырга кергәнсез. Армия хезмәтеннән соң югары белем алып, Саба районының Ирек колхозына баш агроном итеп билгеләнүегез дә сезгә зур ышаныч белдерү билгесе. 1977 елдан башлап сез хезмәт юлыгызны район авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсендә эшләүгә багышладыгыз. 20 елдан артык авыл хуҗалыгының иң мөһим тармагы игенчелек бүлеген җитәкләдегез. Һәм үзегезне оста җитәкче, төгәл, һәр эшне җиренә җиткереп башкаручы, югары эрудицияле белгеч итеп таныттыгыз. Сез гомерегез буе сайлаган һөнәрегезгә тугры калып, эштә җаваплылык үрнәге, башкаларга таләпчәнлек күрсәттегез, хезмәттәшләрегезнең абруен казандыгыз. Хезмәтегез хаклы рәвештә 1986 елда хезмәттәге фидакарлык өчен медале, 1992 елда Татарстан Республикасының ат казанган агрономы дигән мактаулы исем белән билгеләп үтелде. Ир-ат тормышта нинди генә хезмәт уңышлары яуласа да, аның гаиләсе, туганнары бу уңайдан ярдәмче булып тора. Сезнең дә хезмәттә яуланган үрләрдә хатыныгыз Рушания апаның да өлеше зур. Рушания апа белән 3 бала тәрбияләп, аларга белем биреп, зур тормыш юлына чыгардыгыз. Киләчәктә балаларыгыз һәм оныкларыгыз шатлыкларына синеп, аларның игелекләрен күреп, бәхетле картлык кичереп яшәгез. Хөрмәтле Николай Иванович, сезне кабат гомер бәйрәмегез белән тәбриклибез. Киләчәктә дә киңәш тәкъдимнәрегез белән ярдәм итеп, саулык, сәламәтлектә, гаилә иминлегендә яшәүегезне телибез. Саба районы авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсе коллективы исеменнән начальник Гафур Хәсәншин. Сағынным яшілігімді, сағынсам да қайтыма yok. Сулар кері атымағандай, құяш екі батымы yok. Мен сағынным яшілігімді, сағынсам да қайтыма yok. Сулар кері атымағандай, құяш екі батыма yok. Шүкір етіп қабыл етем килгән һәрбер елымны. Бәхет синнән соң яшәсә, кызыңмы, я улыңмы? Бәхет җирдә үзеңнән соң изгелек калдыра алсаң, күңелләргә онтылмаслык моңнар булып уралсаң. Бәхет җирдә үзеңнән соң изгелек калдыра алсаң, күңелләргә онтылмаслык моңнар булып уралсаң.
күңелләр һәм түземнә бәхеттер килер буынга кемнең әйтер сүзләре бар әйтер сүзләр бар әле әйтелеп бетелмәгән елларның иң кадерлесе алда ул үтелмәгән әйтер сүзләр бар әле әйтелеп бетелмәгән елларның иң кадерлесе алда ул үтелмәгән әйтер сүзләр бар әле әйтелеп бетелмәгән елларның иң кадерлесе алда ул үтелмәгән әйтер сүзләр бар әле әйтелеп бетелмәгән елларның иң кадерлесе алда ул үтелмәгән Хөрмәтле телевизор караучыларыбыз, шуның белән җырлы бүләк тапшыруын тәмамлыйбыз. Сезгә кичләрнең хәерлесен, ялларның күңеллесен телибез. Исән-имин булыгыз.